8 iyun Sotsial xizmatkorlar kuni. Халыкның социаль яклау идарәсе коллективы һөнәри бәйрәмнәрен эш урыннарында билгеләде. Бу көнне аларга район башлыгы урынбасары Валерий Акатьев район башлыгы мактау грамоталары тапшырды. Желаю вам здоровья, счастья, благополучия, вам и вашим близким. Глава Заинского муниципального района Разигалиш Карим собственной подписью. Спасибо большое. Поздравляю вас. Спасибо большое вам. Бүгенге көндә әлеге тармакта 97 социаль хезмәткәр хезмәт куя. Алар өлкәннәрне дә, сугыш, тыл хезмәт ветераннарын, физик мөмкинлеге шикелләнгәннәрне дә балаларын да кулачлый. Уважаемые работники, ветераны социальной отрасли Заинского района. Хөрмәтле социаль тармак хезмәткәрләре, ветераннар, сезне ихластан һөнәри бәйрәмебез социаль хезмәткәрләр көне белән котлыйм. Үзегезгә, гаиләгезгә иминлек, иртәгәге көнгә ышаныч телим ди Илмира Хуҗина. Шул рәвешле һөнәри бәйрәмдә беркемдә район башлыгы, Татарстан Республикасы хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгыннан мактау грамотасы калмый. Алар һәр социаль хезмәткәргә урынга барып бирелә. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.